20 май бөтә дөнья бал корты көне билгеләнә. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортостандың ветеринария буенча дәүләт комитеты рәисе урынбасары Раян Шаймөхәмәтов. Һаумыгыз. Хәерле көн. Раян Баймөхәмәтов шулай итеп 20 май ул бөтә дөнья бал кортлары көне һәм 2 август беләбезсә башкорт бал корты көне. Календарда бындай даталарды индерү ни өчен кирәк ул? Ну фактически менә был бөтә дөнья бал корты көне ул 2017-18 елларда барлыкка килде. Яңрак кына барлыкка килде. Яңрак барлыкка килде. Чөнки дөресен әйткәндә, бында нимә? Безнең Европа, конечно, монда инициатор булды, Словения дигән государство. Алар бергәләп ООН менән ФАО, значит, ученый инде бергәләшеп, продовольственный безопасность буенча дигән һәм инде йөр йөрендә хаклап калыр өчен экология вопросларын шундай көн иттеләр. Был 20 май көнендә бик билдәле Словения ученый ветеринар Антон дигән исем бик көстөгешенең бал корты менән гомер буе занимаскан, шуңа багышланган ул, шул көн хайланып алынган. Бүгенге көндә сындапта менә бөтә умартасларда республикабызның кортчыларды байрамдары менән котлап үткәгелә. Рәхмәт, уңыштар теләп, үзебезнең бөтә дөньяга таралган башкорт балын хаклап калуда был бик мәгънәле, бик файдалы көн дип атала. Байрам, был шуның өчен дә тәгаенләнгән, не только безнең республикабызда, бөтә дөньяла. Һәм календарда бындай дата билгеләнә икән, ул беренчедән байрам, икенчедән теге яки бу проблемаларга игътибарды җәмгыятьнең юнәлтү өчен, шулай бит. Шуларның берсе бына әлеге вакытта язган айрысы актуаль. Әлбәттә, бәлки осырыла үтеп киткәндер Башкортстанга ситтән индерелгән бал кортлары. Ул безгә, үзебезнең башкорт бал кортына нимә һәмән янай? Гөлсемә, бында әле үтеп китмәгән әле ул. Әле дә бара. Безнең республикабыз был тәңгәлдә бик апрельдә башлана, шулай бит. Апрельдә башланды. Бик әүдем хөкүмәт карамагыннан, значит, безнең хәзер распоряжение бар бит инде правительствоның. Был тәңгәлдән шул распоряжениедә әйтелгән. Бөтә, значит, ведомстволар, шулык безнең дә ведомство, Россия Федерацияның Россельхознадзор, Министерство үзебезнең авыл хуҗалыгы министрлыгы, шулай ук МВД тарафынан без бергәләп был операцияны башкарып киләбез. Әле ул безнең распоряжение буенча бер айга алынган был операция, хәзер хузала, ише 10 июньгә кадәр был бара. Чөнки һаман да дөресен әйткәндә республикага куркыныч янай. Бигрәк тә шул Үзбәкстан ягыннан тикшерелмәгән дип әйтергә була, кайһылары тикшерелгән, пакеттар керә. Был тәңгәлдә без бик әүдем эшләнек, фактически был сителдән керә бит инде. Монда Россельхознадзор бик әүдем эшләй, безнең дә республикаларга шулай ук Мәскәүдәге аларның өстәге ведомстволары республикабызга фактически бер карантинный площадка юк, разрешение юк бүгенге көндә. Но сит өлкәләрдә бар, бигрәк тә Саратовта, Оренбур өлкәһендә шундай берисе, значит, официальный дип әйтәм инде, Россельхознадзорның карамагыннан сыккан площадкалар бар. Ягъни карантинда улар республикадан ситтә үтеп инәләр килеп сыга. Дөрес әйтәһегез. Но кайһы дисәгә әйтәм, шундай бар бит инде, недобросовестный дип әйтәм инде, шундай предпринимательләр кертәләр. Ул тәңгәлдә менә шул операция бик ярдәм итә. Хәзер дөресен әйткәндә Оренбур өлкәһендә, башка өлкәләрдә андай карантинный площадкалар булгас, безнең бик әүдем активный үзебезнең кортчылар да оешмаһы эшләп килә бит инде. Алар ярдәмендә хәзер республиканы урап үтә башланнар. Аслында бигрәк тә куркалар уже. Юка телефон эшләй димәк улардан ала. Монда бик әүдем эшләйләр, шуның өчен был бик файдалы. Монда әйткәндә, бuna җәмәгатьләрдә әйтеп киттек, улар бик әүдем катнашты бу операцияны башкаруда. Бuna улар менән ниндидер килешү төзелгән. Бuna күпме ведомство һанап сыктыгыз, шулай ук җәмәгатьләр менән дә әүдем эшләйгә. Менә бүгенге көндә бит инде һәрбер ведомствоның үзенең полномочия дип әйтәм бар бит инде. Бүгенге көндә без бөтә штаб республикала, шулай Россия Федерациясында был ведомстволар үзләренең ниндәй бурычларын гына үтәй алалар. Ондай менә общественный организациялар, безнең кортчылар, аларга дөресен әйткәндә бөтә
яшел юл дип әйтелә миндә бөтә мөнәсәбәтләрдә лә актив катнашырга була. Шуңа без алар белән бергә бик әүдем эшләйбез. Республикала бүгенге көндә һәрбер районда дип әйтергә була. Мондай оешмалар бар. И үзебезнең курслар Россия Федерациясының оешмасында ла торалар. Даже бүгенге көндә председательство ителә дигән шуңа был тәңгәлдә башкорт кортын хаклау үзебезнең республикала сет өлкәләрдән, сет илдәрдән авыру кертмәсен бөтә шартлар бар дип әйтергә була. Бына әле документ карап утырам. Үткән ел 24 елда осрактар 5 июньгә тиклем күзәтелгән. Ситтән инде осрактары. Быел әле һуңгы 7 майда теркәлгән, шулай да хәдәйтлеге 10 июньгә тиклем был махсус карар ул көсендә. Демәк, былтыр нимәштә алай булды? Былтыр без әдрәк кенә һуңрак эшләнек. Шуңа быел һөйләшеп, без быел нидә уже апрель аеннан башланып был операцияны и хутасак бу июнь аена кадәр. Бына тәүге 27 майда был теркәлгән. Быел инде 30 апрельдә. Үткәреп өлгергәндер димәк апрель аенда. Әни өчен тыябыз уларның индерүен карантинһыз Сөнки ысындап та бик күп хәзер сирдәр бар бит. Ул паразитларны гына түгел, хәзер нидер вирусный сирдәр дә, ысындап та менә яңа сирдәр барлыкка килә башлана. Ул әле республикабызда нителмәгән, табылмаган тропилопсоз дигән сир. Ул нидә Үзбәкстанда шул елы якта да бик таралган. Ул бик куркыныч сир. Бүгенге көндә ул сиргә дөртен әйткәндә лечение дип әйтәм инде. Дава юк. Дава юк. Шуңа шул тәңгәлдән без хаклап калырга тиеш. Без именно үзебезнең бөтә дөньяга таралган башкорт кортын. Ул бит инде кортка истә шул ояга килеп керһә, сир дөртен әйткәндә балын да алмай бит инде. Ул бик көсүрләнә, хәле нитә насарая. Дөртен әйткәндә, если вакытында шундай сирдәрдә килеп кереп без күрә алмасак, ул дөртен әйткәндә бөтә порттарда үлемгә дусар булуы бар. Шуңа монда искәртү кирәк, бергә эшләү и сындап та үзебезнең башкорт кортының дөртен әйткәндә моны кортлар нимә һөйләшәбез бүген. Ситтән кертмәс кирәк. Үзебезнең пакеттар эшләре, үзебезнең нидәрдә кортларда бүген тәкъдим итәргә кирәк. Ни өчен ситтән алалар? Чөнки үзебезнең тәкъдим итүчеләр аз. Алырак, дөрес әйтәгез. Был тәңгәлдә хәзер бик әүдем эшләр бар. Хаклы аерыла. Дөрес әйтәгез, хаклы аерыла. Но күптәр инде белмәгәнлектән. Сындап та кеше битендә ул хәзер социаль сетьләрдә объявление күп битендә, телефон ашагына һөйләшүләрдә, даже күрмәйдә галаһаң дигән һәмәг инде. Ул битендә, если инә кортты, ул бер коробкага халап килергә була. Инә кортты дөртеге нинди генә сирләр булмау ихтимал. Шуңа бөтәһендә ветеринар хезмәткәрләре аша карап, тикшереп лабораторияла шуннан гына рөхсәт ителә. Нимә өчен карантин объявителә? Карантин вакытында ул дөртен әйткәндә изолирован итеп атала. 5-7 километр ул ситтә торырга тиеш, шундай радиуста, шундай урыннар оештырылган безнең республикала, хәтта сит өлкәләрдән килә. Но шул тәңгәлдән шунда тикшерелә, 30 көн буена карала, шуннан гына, если давалар сирдәр булмаса, без рөхсәт итәбез хатырга. Но ул уңайһыз, конечно. Әлбәттә уңайһыз. 30 көн буена күпме югалту. Уңайһыз, но шул вакытта шунһыз бер хаклап кала алмай. Үзебезнеке алыгыз. Үзебезнеке алырга кирәк. Дөрес әйтәһегез, үзебезнең көчле корттаралар кышлауга ла яхшы бит инде. Ул бит елы яктан. Бына кышлауга яхшы тинегез. Ситтән ни өчен алалар? Чөнки уңайла кышлатмайдар. Дөрес әйтәһегез. Бар шундай Еңел акса эзләгәндә шулай итеп. Бу инде намаслы умартаслар дип әйтеп булмайдыр. Токымдан килгән умартаслыкта хаклап килгән шундай һөнәрдә хаклап килүсләр, ул әлбәттә яйын кышын бары тик шул гына эшкә тугры калган кешеләр бар. Дөрес әйтәһегез. Безнең бит инде унан гына түгел, ата-бабадан калган бит инде солык бар бит. Солык-солыкта бит инде ул дөрес әйткәндә анда пакет куеп булмай, анда үзебезнең шул кортларда хаклап калырга кирәк. Ул бит инде нисә баваттар безгә уже бирелә. Ну, нисә әйтәң, семьяга дигән һәм инде. Шуларда хаклап калырга өчен бик куркыныч. Ул бит инде бер yerдә лә юк дөньяда. Башкортстаннан башка. Безнең әлеге бүтән булган максатыбыз ошо кырагай балкортларын хаклау, үзебезнең балкортларыбызны хаклау. Дөрес әйтәһегез. Кыскасы гына, Райым Мөхәммәтович, без һәм тагы бер проблемага әйтеп китмәдек. Шулай да ул да зур проблема. Басуларда эшкәрткән сакта умартасларның шулай балкортларын югалтуы. Бына бу проблемага әлеге вакытта ихтибар. Был дөрес әйтәһегез, был тармакта
тоже эштер алып барыла. Бүгенге көндә үдебезнең авыл хуҗалыгы министерствоһында инде уже кагыйдә, то есть буйрук уже апрельдең 14-нда ук уже министр подписать итте, уны без районнарга тараттык. Дөресен әйткәндә, был тәңгәлдә безнең кортсулык законы буенча Россия Федерациясының 16-нчы пунктында язылган. Если хуҗалык үзенең басударын обработать икән, обработмыйсы тоже булмай. Чөнки аслапта урожайды хаклап алып калу кирәк инде. Бүгенге көндә бигрәк тә шундай бик файдалы культуралар сәселе, рапс, алар битендә башка илдәргә дә алың майында, дөртүкән семинаһында хоросылар күп, ул битендә экономиканы күтәрә. Шул ук мәлдә законда язылган. Значит, 10 көндән иртә түгел, 5 көндән кем түгел, шул арала улар курсларда информировать итәргә тиештер. Информировать итәргә тиештер нисек? Ана ул безнең буйрыкта ла шул тәңгәлдә язылган, комиссия төзелгән, һәр районда комиссия булар, безнең республиканский комиссиябыз бар. Шул ук общественный безнең курсларда анда кергән оешмалар, то есть если законда без битендә правовое государство нарушать итһәң, яуаплылык та бар. Шуга бел тәңгәлдән хәдер Сатурн дигән безнең Россельхозда информационный селтәрдә шундай программалар бар. Шул Сатурнда ла булырга тиеш топ, һәрбер кортсулык, һәрбер кеше ул күрергә тиеш, белергә тиеш. Менә был полила ниндәй ул кайһы ердә урынлашкан, ниндәй лекарствоны, препаратны обработать дигән хакында был басула. Шуларны күреп, белеп, алдан искәртелергә тиеш. Шул вакытта ул хотя бы алып калайла кортын или шылдырайла дигән һәм икенче ергә бик хәвеф булмаган ергә. Или дөресен әйткәндә кискелеккә генә, менә ел булмаганда кис вакытында обработать тиештер. Һәм был бөтен булган кагыйдәләр үтәлергә тиеш. Үтәлергә тиеш. Улар үтәлә, күзәтү шулай ук үзебезнең республика органнарында яуаплыгында. Зур рәхмәт һеҙгә. Хөрмәтле тамашачылар, бал кортының балы бар, балдан алда наҙы бар. Был наҙлы нәҙекәй билдәрҙе ҡарау үҙенсәлеге тураһында, һаҡлау үҙенсәлеге тураһында беҙ республиканың ветеринария буйынса дәүләт комитеты рәйесе урынбаҫары Раян Шаһимөхәмәтов һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.